Дорогие друзья, дорогие музыканты, мы набираем на международный кастинг самых талантливых, самых амбициозных и крутых ребят, с которыми мы будем гастролировать по всему миру. Ваша задача сегодня показать не просто свои музыкальные таланты, а также у вас будет уникальная возможность раскрыть новые грани своего мастерства. Желаем вам удачи и успеха. Без важливость! Езгәне чакта тормыш елгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион сүзләрдә аз бит, аңлатырга минем хәләтне. Ничек әйтим, ничек белгертим, сулышыма синең кирәкне. А как вас зовут? Генри. Можно просто Генри. А вы поете? Да. Сіз татарша жырлыйсызмы? Конечно, Лар. Әйдә жырлыйк. Немного не в моем стиле. А вот так? Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Кемдер югалта, синеке булган ул сиңа кайта. Йөзгән чакта тормыш елгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ты нам Талантливые. не сказала, зачем ты говоришь опять? Это оставь потом на бэкстейдж. В образе. А ты шалунишка. Открывай. Нет, поговорите там. Мне 15 тысяч заплатят, а мне 35. Так, ладно, давай чем серьезно. Давай. Плотность марганца какая, не помнишь? Из курсов химии. Больно. Гена уже убежал в сторону Арска. Охраныш. Что 30 ты нормальные носки не
нанял на сегодняшний день? смысле, нормально. А чё ты? А что нормально? Какие у Гарюхи были, такие одеты.